Нойлаға мына мұнда сіз фотолар алып келдіңіз бізге. Мұнда сіздің өзіңізге, көңіліңізге жақын, бәғіріңізге жақын фоторәсімдер. Мұнда енді бұл yıllar жауымында түскен фотолар емен. Міне бір ұшырақлығына дейіп, бір фотолар ұшырап отуы әлбетте. Міне ең шауаны өзінше қызық та бойымен. Міне мұндағы фотолардың әр бірсіне әзгіне шәріқлап кетсеңіз дейді. Мен оған şey айтасым келер шунысы, фотоларын айтырмын. Ләкин біздің мирасқа мені шақыруымыз үшін бек зор рахмет. Чөнки біздің мирасына, біздің бұл мирас ол ғадигіне мирас деген сөз генә түгел. Бұл біздің тарихыбыз, біздің байлығыбыз. Миңа шул кадәре нык бұл журналыгыз ошый. Татарстанда Аллаһка шөкер мирасыбыз күп, журналлар күбәйде, чыга издательстволар, басмалар күп. Ләкин біздің мирас, біздің тарихны шын мәгънәсендә мирасны тәрәкләп баручы иң миңа яраткан журналларның берсе. Мен монда сезгә җылап әйләнеп әйтүем түгел, шын мәгънәсендә мирасны чакта да яратып укыйдым. Анда да тарихи нәрсәләрне басмадылар. Безнең мирас булгач тагын икенче төрле ракурсын алды, булды. Монсы бер хәл. Рәхмәт. Ә менә бу аның бит булар да мирас. Менә бу фотоларда бит инде. Ансы дөрес әйтәсең инде. Һәр фото мирас, чөнки безнең фәләнче елларда уйналган спектакльләрне бит хәзер инде кинога төшеп калдырылмаган, телевидениегә төшеп калдырмаган, шушы фотоларда гына калган һәм кемнәрнеңдер статьялар буенча кемнәрнеңдер хәтерендә калган гына артистның тормышы шулай бит инде. Шуңа күрә менә бу Бишура дигән спектакль ул тамашачы тарафынан бик ишелеп йөрмәде тамашачы, ләкин килгән кешенең бәгыренә үтеп керә иде. Чөнки ул безнең Татарстан авылларының тарала баруы, кайбер авылларның бетүләре турында, ике генә семья, бер генә кеше семья калган, күршесендә җимерелеп бара торган бер йорт. И шунда менә шушы кешеләрнең язмышлары бу Бишура спектакле безнең баш режиссерның диплом спектакле иде. Шундай бер шундый Фәрит Бикшәнтәев. Фәрит Бикшәнтәев шундый саллы әсәр белән башлап китте үзенең диплом эшенә. Әмма монысы инде монысы Фирдәүс Ахтямова, мәрхүмә инде. Ул безнең бергә укыган бер дәврне аңлата. Бу Туфан Миннуллинның Шепкинчеләр, Туфан үзләре Миннуллиннар Шепкинче шушы безнең карт лыгайгач bir mərtəbə Галиеваны уйнамый калдыгыз сезнең группа, сез безнең дәвр дип Галиеваны сынап инде шаржда түгел, шундый бер ливийский отступление yazып шундый пьеса язган иде. Шунда Фирдәүс Ахтямова мен инде Туфан Миннуллинның үзе булып кыланган иде. Әле монда тагын бер Фирдәүс бар менә. Ай, Фирдәүс. Менә безнең инде Фирдәүс Хәйруллина мәрхүмә. Ул минем хатынымны уйнады. Керәшен хатынын, мин керәшен Григорийны уйнадым. И хәзер бу спектакльгә 21 ел бара. 95 елның 25 майында без премьера уйнадык. Шушы Григорий кәүләре спектакль белән. Фирдәүс бик мөлаем, бик талантлы кеше иде. Әйтәм бит менә сез әйттегез, һәр фото тарих дип. Шын мәгънәсендә тарих. Чөнки ул Фирдәүс йөзе белән минем йөз генә түгел, бу театрның шул дәврдә нинди репертуар тотканлыгын аңлата. Шул вакытта драматургын да аңлаттыра. Шул вакытта нинди тамашачы булган, кем ничек йөргән, кайсы спектакльләр уңышлы булган, кайсыларын кабул иткән тамашачы, бөтенесе бергә. Әле бит менә ширек гасырга якын бары булган рекорд бит әле бу. Тагын шуны әйтәсе килә, менә үзең мине әйттердең. Андый спектакльләр бу инде хәзер 500 спектакль була, бер-ике спектакльдан соң Петербургта без аның 500-нче уйнаячакбыз, гастрольгә барабыз. 4 апрельдә. Бер постановка, бер куелышта 20 елдан артык уйналган спектакльләр ва бик сирәк була гомумән. Ул 500-дә уйныйлар, 600-дә уйныйлар, ләкин алар шушы фәлән җилларда. Ләкин берничә постановкада, әйтик, бер режиссер куйган фәлән спектакльләр, Зәңгәршәр, ул 56 елдан соң яңа постановка әйтәм. Әллә ничә куелышлар булды. Ул күп мәртәбә. Ә бу бер куелышта шуның кадәр бару, ул тагын бер рекорд. Менә Нойлага бу фотога төп төгәл ярты гасыр. Шул. Артыннан кубайттым. 66 ел. Без монда, менә әйттем бит әле, Ленинградка, Петербургка барырга җыенабыз, 4 апрельдә китәбез. Анда 6 спектакль уйнаячакбыз. Нәкъ менә 66 елда без Петербургка, ул вакытта Ленинград дип атала, гастрольгә киткәндә Ленинград вокзалында безне
узатырга килгән кешеләр. Узатучылар арасында бер минем хатыным Татьяна Григорьевна гына. Ә бүтәннәр бөтенесе Фәрит Бикшәнтәевнең Рәфкать Бикшәнтәев. Бусы кем актриса кем икәнен оныттым уже. Монсы Нәҗибә Ихсанова, Фирдәүс Ахтямова, суфлер Даминова, алып баручы спектакльләр Ринат Таҗетдинов и мин. Менә бит шушы спектакль хәзер инде ничә елдан соң без барабыз булып чыга. 66 елдан 16 ел 50 ел элек төшкән. Субханалла дип Ә менә монсы инде безнең тарихны укучыларга монсы мәгълүм инде. Менә бу 26 Баку комиссары дип атала. Без декабрь аенда АСТО дип атала, Азербайджанский театральный общество дип атала, ВТО дип атала, Российский театральный общество дип атала. Без алышулар булдык. Безне кунакка чакырдылар Азербайджан театральный обществосы җәмәгатьчелеге. Хәзер без шунда бардык, менә шу бер төркем артистлар. Менә монда 26 Баку комиссары памятнигы астында мәрхүм баянист Рейс Сафиуллин, Халим Җәләлев, Марсель Сәлимҗанов, Наил Аюпов, бу Азербайҗанның зам директорлары бутаның, Стоның, Флора Хамитова, Найля Гараева, Наил Дунаев, Биктән Шәүкәт Абиктимиров, Гатова, бу безнең бутаның кешесе Рашида Паҗиһаншина, Рахила Кастимирша безнең и безнең радист Альберт. Менә шушы бу да инде тарих. Бу 74 елның декабрь аенда Бакудабыз. Менә Мәктүм Кулый һәйкәлен сыра шунда алдым. Бу Ашхабад булса кирәк. Ашхабад безнең бу көньяк илләренең төрки халыклары дип әйтгәндә җыелышып Нәүрүз фестиваль үткәрәләр. Безне шулай итеп үзләренең ниләренә чакырдылар. Безнең театрны. Безнең театрында барып Бишора дигән спектакльне уйнадык. Шунда Нойлабый сүз уңайланганнар бөтеп әйтү түгел. Менә бездә үтә торган Нәүрүз фестивале шуның дәвамчысы инде хәзер. Нәкъ шулай дип әйтеп тә була. Чөнки Нәүрүз фестивале тегеләрдә ел саен бер республика үткәрә иде. Соңыннан аларның ни өчендер ул тукталып калды. Шул вакытта безне алар кунакка чакырып дитләр. Шушы үзләренең союздашы Төркия дип атала итүләр. Аларның сибелгән шаклар инде. Шунда Марсель әйтте, юк, без үзебездә Нәүрүзне үткәрәчәкбез, сезне кунакка чакырачакбыз. Һәм безнең шул Нәүрүз фестивале Төркия халыкларының, төрки телле халыкларның Нәүрүзләре һаман да дәвам итә. Шушы юл башы дип әйтгәндә Марсель Хакимовның әйткән сүзе дөрес булып чыкты, ул һаман да дәвам итә. Алар килә, Казак театрында килә, хәзер инде безнең киңәйде күбрәк якутлар да килә, чуашлар да килә. Кем төрки телле халыклар, аларның театрлары бик күп киләләр. Төркиянең үзеннән дә киләләр, Азербайҗаннан да килә. Күп әйтәм бит, бөтен төрки телле халыклар. Шушлар. Сәнгати мирас инде бу. Шулай. Сәнгати мирас. Инде бу Мәхтүм Кули төркләрнең инде бик шагыйрьләр. Төркмәннән бик шагыйрь инде. Төркмәннән бик төркмән. Менә монда Нәкыяга исембәт. Нәкыяга исембәт. Мәрхүм, үзенең ул бит инде бик күп кунакларга чакыра торган кеше түгел. Аның йортында мәртәбәле кунак булу. Аңа ул күп нәрсәне җыгылып та китә торган кеше түгел. Бүтән нәрсәне үзенчә бәяли торган кеше. Аның үлчәве түгел һәм алар инде безнең юлы булар, акый урманчылар. Аңа спектакль безнең Хиҗрат спектакле, Кашаклар дип атып куйдык инде без аны. Уларны Хиҗрат дип язды. Кашаклар спектакле булганнан соң аңа күңеленә хуш килде. Күңеленә хуш килгәннән соң мин соңынча сөйли башладым. Күңеленә хуш килгәннән соң үзенә кунакка чакырды. Шунда кунакка чыгып, кырып, шушы бер истәлекле фотобыз калды. Монда Рашид Шамкаев, Ринат Таҗетдинов, Нәкыяга үзе, мин и Зөсер Касыймов. Бу шулай ук бик истәлекле фото. Бу инде ничәнче елда? 80 елда төшкән булганбыз. 80 елларда безнең шушы Кашаклар спектакле уйналды. Аны без күп гастрольләрдә, Уфада да, Урта Азия гастрольләрендә дә бик күп булды. Хәзер менә безнең тагын классика. Бу чыннан да классика бу. Тагын классика. Сез күрдегез. Хәзер мин инде әйтеп китәм. Бу инде
Ибрахимовның, Галимжан Ибрахимовның инсценировкасы буенча, Хаким Залимҗанның инсценировкасы буенча, татар хатыны ниләр күрми дигәндә, өч бер туган ята. Равил Шарафиев, Салим Мифтахов, Алтынбай ролендә мин Наил Дунаев. Шулай итеп, бу спектакльнең язмышы кызык булды дип әйтим инде. Чөнки без кайтып эшли башлаган җылларда татар хатын ниләр күрми дигән бик данлыклы спектакль бар иде. Аны прозат куйган. Прозат инде анда Гөлсем Камская инде бик зур рольдә. Бүтәннәр дә бик интересный, яркылар, ашык, зур талантлы уйнадылар инде. Аларның уйнаганнан соң, яңадан алар спектакльдә мине Наила Ибраһим белән керттеләр. Вот ясадык без ул постановкада. Ләкин анысы белән без Урал гастролендә йөрдек. Инсансы тукталганнан соң, Прозатовый моңа бу спектакльдә, бу пьесага, бу инсценировкага яңадан әйләнеп кайтты. Ул вакытта мин Закирга уйнаган идем. Хәзер Равил Шарафиев Закир ролен билгеләде. Без инде туганнар, брат, монда ятабыз.